Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Баршаңызға да Аллахның рахматы болсын. Иннал хамдалиллахи нахмадуху ва настағинуху ва настағфирух ва наъузу биллахи мин шурури анфусина ва мин сайиати аъмалина. Ман яхдихиллаху фала мудилля лах ва ман юдлил фала хадия лах. Ва ашхаду ан ла илаха иллаллаху вахдаху ла шарика лах. Ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Барша мақтауға бір Алла Субхану ва Тағала ғана лайықлы. Аны ғана біз мақтайбыз, бейіклейбіз, анардан ғана ярдәм сұрайбыз, анардан ғана ғафу сұрайбыз. Һәм анарға ғана біз сыйынабыз өзіміздің яман эшләребездән, жан белән эшләнгән яман эшләребездән һәм тән белән эшләнгән яман эшләребездән. Һәм кемне Алла Субхану ва Тағала тугры юлга күндергән булса, һич беркемдә ул тугры юлдан яздыра чыгара алмас. Һәм кемне Алла Субхану ва Тағала адашуда калдырган булса, һич беркемдә ул тугры юлга күндерә алмас. Һәм шаһадат әйтәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк икәнлегенә, һәм шаһадат әйтәм, Мухаммад аның кулы һәм илчесе икәнлегенә. Шулай ук Алла Субхану ва Тағала Коръән Кәримдә әйтә: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатихи." Эй иман китергәннәр ди, куркыгыз Аллаһны ди тиешле курку белән ди. "Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Һәм мусульман булган хәлләрегездә генә вафат булыгыз ди. Ягъни күфрлектә калып вафат булмагыз, бу дөньядан китмәгез ди. Гимран сүрәсендә 102-нче аятында, Али Имран сүрәсендә. Шулай ук Аллаһ Субхану ва Тағала әйтә: "Я айюханнасу тақу раббукум аллази халақакум мин нафсин вахида ва халақа минха завджаха ва басса минхума риджалан касиран ва нисаа ваттақуллаха аллази тасаалуна бихи вал архам инналлаха кана алейкум рақиба." Эй кешеләр ди, куркыгыз Раббыгыздан ди. Ул сезне ди бар итте ди бер җаннан ди. Һәм бар итте ди ул җаннан ди пар сезгә ди. Һәм чыгарды шушы пардан ди күп кешеләр, күп ирләр һәм хатыннар ди. Куркыгыз Аллаһтан, аның исеме белән сез сорайсыз рәхимлекне ди, мәрхәмәтлекне. Хаклыкта Аллаһ Субхану ва Тағала сезне күзәтүчедер ди. Ниса сүрәсендә 1-нче аятында. Шулай Аллаһ Субхану ва Тағала әйтә: "Я айюхаллазина аману тақуллаха ва кулу каулан садидан" ди. Эй иман китергәннәр ди, куркыгыз Аллаһтан ди һәм дөрес сүз генә сөйләгез ди. Юслих лакум аъмалакум. Шушы очракта Аллаһ Субхану ва Тағала сезнең гамәлләрегезне яхшыртыр ди, төзәтер ди. Ва ягфир лаку зунубакум. Ва ягфир лаку зунубакум. Һәм сезнең гөнаһларыгызны кичерер ди. Ва ман ютагиллаха ва расулуху фақат фаза фаузун азима ди. Һәм кем ди Аллаһка һәм аның илчесенә буйсынган булса ди, шул ди бик зур уңышка ирешкән булыр ди. Бу инде Ахзаб сүрәсендә 70-нче һәм 71-нче 1-нче аятларында әйтә Аллаһ Субхану ва Тағала. Шунардан соң: "Фа инна астақал хадиси китабуллаһ ва хайрул хади хади Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллям ва шаррул умури мухдасатуха ва куллу мухдасатин бид'a ва куллу бид'атин далала ва куллу далалатин фин-нар." Иң дөрес хаклыкта иң дөрес сүз ул Аллаһ сүзе һәм иң дөрес юл ул безнең пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям юлы. Һәм иң яман эшләр ул яңалык, дингә кертү, яңалык уйлап чыгару. Чөнки һәрбер яңалык ул адашу һәм һәр адашу ул утта диде пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Үткән хутбаларыбызда без китергән аят Аллаһ Субхану ва Тағала әйтә: "Кул хуаллаху ахад" ди. Әйтте ул Аллаһ бер ди. Һәм без әйттек, Аллаһ Субхану ва Тағала бер үзенең беренчедән Раббылыгында, шулай бит ул гына бөтенә берне бар итүче һәм идара итүче, бу Раббылыгы була. Икенчесен Аллаһ Субхану ва Тағала бер ялгыз бер үзенең гыйбадәтендә, илаһлыгында, ягъни барча гыйбадәтләребезне без бер Аллаһ Тәгаләгә генә үтибез, анарга гына без гыйбадәт кылабыз һәм анарга тиңдәш кылмыйча. Һәм инде бүгенге менә шушы хутбабыз ул 3-нче бүләге булып тора, Аллаһны берләү аның исем һәм сыйфатларында. Аллаһ Субхану ва Тағала Коръән Кәримдә әйтә: "Валиллаһил асмаул хусна вад'уху биха." Аллаһта гына ди инде күркәм исемнәр ди,
һәм шушы күркәм исемнәр аша анарга мөрәҗәгать итегез ди Аллаһ субхана тәала. Мөрәҗәгать итегез дигән сүз бу нинди тагын мәгънәдә килә, анарга гына бер гыйбадәт кылыгыз ди. Менә бу Аллаһ субхана тәаланың исеме һәм сыйфатларына иман китерү ул бүленмәй, бу ике бүләктән, алдан әйтелгән бүләкләрдән инде, һәм бу мәҗбүри булып тора һәр мөселманга. Чөнки бу мәсьәләдә кеше хаталанса, ул бәлки диндән дә чыгып китәргә мөмкин. Аллаһ субхана ва тааля Коръән Кәримдә әйтә, монысы бу Ағраф сүрәсе 180-нче аят булды. Шулай ук Аллаһ субхана ва тааля Аш-Шура сүрәсендә 11-нче аятында әйтә: "Лейса камислихи шайъун ва хувас самиъул басир" ди. Анарга да мисал ди, пример дип әйтәбез нурша, подобие берәбер дә юк ди. Һәм ул ди ишетүче һәм күрүче ди. Аллаһ субхана ва тааля үзенә әйтә ишетүче, күрүче ди. Бу аятнан безгә нәрсә ки мәгълүм була? Беренчедән, ничек кенә без Аллаһ субхана тааля үзебезнең уйыбызга китермәсәк, тырышмасак, или шайтан безгә вәсвәсә кылмаса, Аллаһ шундый кешегә охшаган, бүтән бер җәнлеккә охшаган дип Аллаһ сакласын. Ул Аллаһ субхана бер әбергә дә бу дөньяда охшаш түгел. Һәм ул ишетүче, күрүче ди. Менә монда бу аятта Аллаһ субхана ва тааля ике сыйфаты турында сүз бара: ас-самиъ һәм әл-басир. Ас-самиъ ул ишетүче һәм әл-басир ул күрүче. Ас-самиъ дигән сүз ул күрүче генә түгел, бүтән әберне күрүч, бүтән әберне ишетүче була. Ягъни тавыш чыгып, милли тавыш чыкмыйса, нәрсә кидер дөньяда була икән, барчасын да Аллаһ субхана тааля ишетеп тора. Аллаһ субхана тааля күрүче, ягъни дөньяда юк шундый әбер. Бу дөнья турында сүз бармы бит? Әмма инде бүтән галәмнәр турында да бара, бүтән дөньялар турында да бара. Аллаһ субхана тааля бүтән әберне күреп торучы. Һәм шулай инде Аллаһ субхана тааляның ишетүе һәм күрүе анарга гына лаеклы. Аның ишетүе һәм күрүе бер нинди һичшиксез, ничек дип әйтәбез, кимчелексез, камил рәвештә, шулай бит инде. Әмма инде без аның мәхлукатларында, безнең барчабызның да ниндидер дә булса кимчелегебез бар. Без бәлки олгайган сайын безнең күрүебез, ишетүебез яманлана, бозыла дип әйтәбез инде. Һәм инде хәтеребез дә югала. Әмма Аллаһ субхана тааля бүтән әбен әл-алим, белүче, һәм бүтән әбен күрүче, ишетүче. Һәм аның сыйфатларында бер нинди дә кимчелек юк. Менә шундый иман белән без Аллаһ субхана тааляның сыйфатларына ышанырга тиешбез. Һәм шулай Аллаһ субхана ва тааля әйтә, шушы Ағраф сүрәсенең дальше дәвамында: "Вазарру аллазина юлхидуна фи асмаихи саюззауна ма кану яъмалун" ди. Һәм калдырыгыз ди, кемде шушы Аллаһның исемнәрендә уклоняться иткәннәр, ягъни дөрес кылмаган, дөрес аңламаганнарны сез калдырыгыз ди. Һәм хаклыкта ди, непременно, то есть Аллаһ субхана тааля аларга шушы эшләгән гамәлләре өчен җәзасы булыр ди. Ягъни шушы Аллаһ субхана тааляның исемнәрен, сыйфатларын дөрес аңламаган өчен һәм дөрес аңлатмаган өчен. Чөнки кайчан, ничек буна бу әйтәбез инде, ничек бу дөрес аңламау һәм адашу бу мәсьәләдә һәм дөрес дип аңлатмау каян килеп чыга? Кеше үз фикеренә таянса. Менә Аллаһ субхана тааля безне бар итте, біз әйттек, безнең бүтән әберебез, үзебездә булган әгъзаларыбыз, алар барчасы да кимчелек белән ниндидер, менә безнең акыл, хәтер дип әйтә, шулай фикер, безнең уйлар, алар барчасы да без аны Аллаһ субхана китерә алмыйбыз уйыбызга. Әмма кеше уйларга мөмкин, беренчедән, нинди ул Аллаһ субхана ва тааля, шулай бит инде менә. Безнең диндә нинди дигән сорау бирергә ярамый. Менә ул хадистә дә килә, нинди дигән Аллаһтыр, нинди сыйфат, нинди, ничек дип әйтәбез, нинди шундый образ, ничек кыяфәттә дип әйтәбез, алай дип әйтергә, уйларга да, һәм анда уй килсә дә, аузу биллаһи минеш шайтанир ражим дип әйтәбез. Менә без, ягъни Аллаһка гына ялбарабыз, сыйнабыз шушы шайтаннан, йөгерәбез Аллаһка гына шушы шайтан уеннан дип әйтәбез инде. Менә. Чөнки беренче хата ул кеше Аллаһ субхана тааляны кеше рәвешендә үзенә, ничек дип әйтәбез, китерә уена, шулай бит инде. Бу ярамый. Чөнки менә әйтелә бит инде, Господь создал человека по своему подобию дип, шулай бит инде, шундый сүз бара. Ничек инде булырга мөмкин? Аллаһ субхана тааля әйтә, лейса камислихи шайъун, анарга ди мисал юк ди, берәбердә дә юк ди мисал ди. Һәм инде икенчесе,
инкар итәргә мөмкин. Ничек инде Аллаһ субхана тәала ишетә дип әйтсәк бит, бу кеше ишетүе күк була, күрә дип әйтсәк кеше күрүе күк була. Бу кеше инкар итә. Инкар итәргә дә ярамый, чөнки Коръән Кәримдә килде. Өченчесе бит инде менә шундый нәрсәкәй эшләй, үзгәртә. Курка да, так, монда бит инде инкар итәргә ярамый. Коръәндә әйтә Аллаһ субхана тәала ишетүче, күрүче дип әйтте. Әмма инкар итәргә дә ярамый, чөнки Коръәндә килде бит, ул нәрсәкәй эшли, үзгәртә башлый. Үзгәртергә дә ярамый. Чөнки ничек Коръән Кәримдә килгән, шулай итеп аңларга кирәк. Ничек аңлыйбыз? Ничек Аллаһ субхана тәала үзенең китабында безгә әйтте, һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям безгә ничек аңлатты? Ничек аңлатты? Ягъни без анда нишләйбез? Аллаһ субхана тәала исем сыйфатларын беренчедән кешегә ничек дип мисал китермәйбез, шулай итеп ошатмыйбыз кешегә, ошатмый. Икенчедән инкар итмәйбез. Ничек дип сорамыйбыз һәм үзгәртмәйбез. Ничек килә, менә шулай без аны кабул итәбез. Шулай Аллаһ субхана ва тәала әйтә: "Раббус самавати вал арди ва ма байнахума фа'будуху вастабир ли'ибадатихи кул та'ламу лаху самиян." Барша күкләрнең һәм җирнең хуҗасы бер Раббыбыз Аллаһ мәгънәдә килә. Һәм шушы күкләр белән җирләр арасында да булганда ул гына Рабб, ул гына хуҗа. Фа'будух, һәм анара гына гыйбадат кылыгыз ди. Вастабир ли'ибадатихи, һәм үзеңнең гыйбадәтеңдә ныклы бул ди Аллаһ субхана ва тәала. Вастабир ли'ибадатихи. Хәл та'ламу лаху самиян. Һәм беләсеңме син шундый исем белән кемнедер тагын ди. Мәсәлән, менә Аллаһ субхана тәаланың исеме бар, Аллаһ, шулай бит. Аллаһ дигән исем ул илаһ дигән сүздән чыга. Әл дигән шундый әл дигән әбер бар инде безнең гарәп телендә. Әл белән илаһны кушсак, Аллаһ килеп чыга. Әл-илаһ, ягъни илаһ, әл-илаһ ул бер генә гыйбадәткә лаеклы. Бер генә гыйбадәткә лаеклы. Менә шушы әл-илаһ Аллаһ була инде. Һәм кемне генә без әйтсәк, менә шушы ишетә дип, шулай итеп шушы бөтен әбене күрә дип, ул булырга мөмкин түгел. Шушы ар-разак, шушы гына безгә ризык кирә дисә, ул дөрес түгел. Дөрес түгел. Һәм инде монда мөмкин менә мәсәлән, менә без әйтәбез бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шулай бит, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Рахимле һәм мәрхәмәтле Аллаһ исеме белән дип әйтәбез. Үзебезнең һәр эшләгән эшебездә, намазда да әйтәбез. Һәм инде Рахман дигән Аллаһның сыйфаты бар, ул Рахим, рахимле була бит. Һәм рахимле дигән сүз бөтен әбергә, тирегә дә, һәм шушы бөтен үсемлеккә дә, тире булмаганга да, иман китергәнгә дә, имансызга да баршасында Аллаһның рахимлеге бу дөньяда. Чөнки ничек дип дөньяда булган иң залим кеше дә бөтен кешегә аламалык китергән, шулай ул да бит тынала, ул да ашый, ул да йоклый, ул да җылыда. Аның да ризыгы бар, аның да балалары бар. Аллаһ субхана тәала анарга да барча нигъмәт бирә, һәм бу Аллаһның рахимлеге анарга. Һәм шушы Рахман дип без беркемне дә ул сыйфат белән беркемне дә сыйфатларга безгә ярамый. Кешегә Рахман дип әйтергә ярамый. Һәм инде Аллаһ субхана тәала сыйфаты бар Ар-Рахим. Шулай бит. Ар-Рахим ул нәрсәкә була? Мәрхәмәтле була. Әмма мәрхәмәтлеге Аллаһ субхана ва тәгаланың үзенең хас булган мөэмин мусульман булган кулларына гына. Тагын да Аллаһның рахимлеге ничек була? Үзенең кулларына тагын да ныграк, һәм шушы мәрхәмәтлек дип атала. Аллаһ субхана тәала үзенең кулын ничек мәрхәмәтлек кыла? Менә Аллаһ субхана тәала үз рәхмәте белән безне бу юлга күндерде, шушы юлга, шулай итеп безгә хакны күрсәтте, һәм шушы юл белән безне мудаббир идара кылып безне алып бара шушы юл белән. Менә шушы Аллаһның мәрхәмәтлеге була. Һәм алашкан кешенең, zulm кылган кафир кешене Аллаһ субхана тәала алып бармый. Тагын да бәлки аны нәрсәкә адашы юлында калдыра. Үзе нәрсәкә үзе кылган сәбәп, үзенең гамәлләре һәм үзе кулы белән кылган сәбәпле эшләре өчен. Чөнки бу дөньяда Аллаһ субхана ва тәала һәр үзенең затына, акыллы затына ул безгә, кешеләргә һәм җиннәргә нәрсәкә бирде? Ихтияр бирде. Һәр кеше үз юлын сайлый. Яхшы якка булса, савабы була бәлки, хидаяттә була. Яман юлын сайласа, үзе гаепле. Шулай бит инде. Аллаһ субхана тәала нәрсәкә мөэмин мусульманнар кешеләрне, тақваларны нәрсәкә шушы юл белән адашмаска алып бара үзе белән. Үзе белән түгел, ярдәм итә шушы юл белән барырга. Ул менә теге ата белән ана үз баласын кулы белән җитәкләп барган кысымак була инде. Ул теге подобие түгел, без мисал китерәбез, шундый мәгънә белән китерә. Аллаһ субхана тәала алып бара үз баласын, менә балам юлдан машина тапамасын или берәй пешарак җирдән алып булмаска. Шулай без үз балаларыбызны тырышабыз бит. Карыбыз, тәрбиялибез, Аллаһ субхана тәрбияли безне. Менә шушы Аллаһның рахимлеге була.
Әй мәрхәмәтлеге була. Ар-Рахим дигән сүз менә шушы мәгънәдә килә. Шушы мәгънәдә килә. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Şuna göre kişi менә bu ayatта bitinde aytыла. Так. Валиллахи асмаул хусна вадуху биха. Аллаһта гына да иң күркәм исемнәр, шушы күркәм исемнәр аша анарга дуга кылыгыз ди. Мөрәҗәгать итегез ди. Менә мусульман кешегә шуңа күрә мәҗбүри була шушы Аллаһ субхана тааляның исемнәрен тану, үрәнү, шулай бит инде. Менә без барыбыз да менә ишеткәнебез бар, Исме Агъзам дигән китап, шулай 99 исем. Анда инде кыскача гына шушы мәгънәсендә китерелә, нинди исемнәре һәм шушы исемнәрдә нинди сыйфатлар чыга. Шулай бит инде. Һәм үзебезнең менә шушы намазларыбызда укыган аятларыбызда килгәндә тоже менә фикерләргә тиешбез бит инде. Мәсәлән, менә без һәр вакыт үзебез намаздан укыганнан соң бит инде сәлам биргән нәрсә укыйбыз? Аятул Курси укыйбыз. Шулай бит инде. Аятул Курсида Аллаһ субхана тааля үзенең аның сыйфатлары турында нәрсә дип әйтелә? Ла таъхузуху синатун ва ла наум ди. Аны юкынсыру һәм юку аны алмас ди. Менә Аллаһның сыйфаты шулай бит инде. Ул без генә, чөнки ул юку кемгә генә килә? Шундый юклау теле ул арыган затка гына килә. Шулай бит. Аллаһ субхана тааля арымый. Анарга андый берәбергә тәэсир итми. Ул безгә генә тәэсир итә, чөнки без мәхлукат һәм безнең кимчелегебез бар. Аллаһ субхана тааляның бер инде кимчелеге юк. Һәм Аллаһ субхана тааля шулай әйтә: Яғламу ма бейна әйдихим ва ма хольфахум ди. Яғламу ма бейна әйдихим ва ма хольфахум. Ягъни ул белә ди булган хәлне ди, һәм булачак хәлне дә белә ди. Аллаһ субхана тааля чөнки әл-Галим бөтен нәрсәне белүче. Булган, булмаган да һәм булачагын да Аллаһ субхана тааля белүче. Менә шундый инде. Һәм менә бу хутбаның кыскача гына икенче бүләген нәрсәкә белән тамамласым килә. Аллаһ субхана ва тааляның иң яраткан куллары ул иң тақвалар. Менә бездә тақва дигән әмер бар бит. Тақва ул нәрсәкә була? Аллаһтан курку була. Аллаһ субхана тааля Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Инна акрамакум гиндаллаһи атаакум" ди. Хуҗурат сүрәсендә 10-нчы аятында. Хаклыкта ди, инде Аллаһның ди хөрмәт иткән кулларыннан кемнәр ди? Тақвалар булганнар ди. Тақвалар булганнар ди. Ягъни сезнең арагыздан ди инде хөрмәтлеләр кемнәр ди? Тақвалар булганнарыгыз ди, Аллаһ алдында ди. Һәм ул тақвалык нәрсәкә булып тора? Ул безнең гамәлләребез, гыйбадәтләребез кабул булуга сәбәп булып тора. Чөнки Аллаһ субхана тааля кабул итә кемнән? Тақва булганнардан гына кабул итә. Намаз булсынмы, ураза булсынмы, һәм барча гыйбадәт булсынмы. Әмма кабул итү дигән сүз ничек була? Ул тақва сез булган кешене, или кем тақвасы кемрәк булган исә, Аллаһ субхана тааля савапсыз калдырырга мөмкин һәм савабы да әзрәк булырга мөмкин андый кешенең. Һәм бу дөньяда яшәүнең дә менә шушы яхшыруы нәрсәгә тақвалыкта тора. Чөнки без хутбаның башында әйттек: "Я айюхаллазина аману тақуллаха". Хәзер. Так. Аят бар. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Эй иман китергәннәр ди, әйтегез дөрес сүз ди, һәм шул очракта Аллаһ субхана сезнең гамәлләрегезне яхшыртыр ди, ягъни дөрес юлга салыр ди. Безнең дөньяда менә чөнки гунах кешене Аллаһның тақвалык нәрсәкә ул буйсынуын аңлата. Шулай итеп, буйсынмаган затның аның тормышы да бармый. Нидер авырлыклар, ширләр, дөньяда булсыннан да менә ничек дә фәкыйрлек бит инде, бедность тоже шушы гунахтан буйсынмаган сәбәпләре. Чөнки Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Ва ма асабакум мин мусиятин фабима касабат айдикум" ди. Һәр бер кайгы килә ди нәрсәкә ди? Сезнең кулларыгыз эшләгән сәбәпле генә ди. Һәм ул ва ягфиру ган касирин ва яфу ган касирин, һәм ул күбә берне гафу итә ди. Ягъни нинди генә безгә кайгы килмәсен, шулай бит инде. Шир булсынманда или менә шундый мал җитмәүдән ул нәрсәкә сезнең гунахларыгыз, сезнең кулларыгыз тапкан сәбәпле. Ягъни без нәрсәкә куллары белән нинди гунах эшләйбез, менә шулай бит инде. Шушы сәбәпле ди. Менә. Шуңа күрә һәр вакыт бу дөньяда хатасыз яшәп булмый. Барыбыз да хаталыбыз. Әмма хатанан соң нәсәкә Аллаһ субхана гафуына тәүбәдәнә кирәк һәр вакыт. Менә нинди бер гунах эшләде икән, мәсәлән, әйт: "Я Раббым, Аллаһ гафу итеп әйтергә кирәк. Я Раббым, Аллаһ гафу итеп әйтергә кирәк."
һәм инде ниятебездә булырга тиеш ошо гөнаһка кайтмаска. Алла субхана тәала барча ибадәтләребезне, ниятләребезне кабул итсен. Барчабызга да Алла субхана рәхмәте һәм нимәте булсын.